школе сообщили, где заказывать, потому что у них свой дресс-код. Любовь Калинина анығы білән инде бірнеше айлар әттен форманы бір урында тіктірі. Мәктәп билгісі ойрын бір фасон, түсі, шақмақ ненді бұлырға тиеш барсы да мүхим. Башқа шара юқ диялар. Ругают. Да, вызывают. Әйе мәктәпке шақыртып кисету ясыйлар. Мындай хәлгә эләгәсең килмәсә тіктіресің инде. Социаль шелтәрләргә урнаштырылган фотолардан күренгәнчә ата-аналар чиратта торырга мәҗбүр. Аларга мәктәп җитәкчелеге бер төрле форма тектерү хакында менә шундый игъланнар җибәрә. Бу укыту учреждениесе кагыйдәләре буенча башкарыла дип аңлатыла. Тик ата-аналар гына килешеп бетми. Жилетка одна стоит. Бер жилет гына 1600 сум тора. Дөресен әйткәндә бу бик кыйммәт. Ә бит бала үсә, бер елга бу жилет җитмәскә дә мөмкин. Нишләп ата-аналар форманы билгеле бер урыннан сатып алырга мәҗбүр? Әлеге сорауны без бүген инде берничә дистә ел укучыларга мәктәп формасы тегүче оешма җитәкчелегенә юлладык. Только рекомендуют. Выбор остается за вами. Это прописывается на протяжении последних 10 лет всегда. Илсияр Нәҗмиева форма тегүче оешма җитәкчеләренең берсе. Казанның 20дән артык мәктәбе белән эшлиләр. Не мы выбираем. Мәктәп формасы нинди булырга тиешлеге турында карар белем бирү учреждениесе җитәкчелеге әти-әниләр комитеты белән берлектә кабул ителә. Без бу эштә гомумән катнашмыйбыз. Алар безгә мөрәҗәгать иткәннән соң без бары тик тукыма сыйфатын, төсен гомумән үз эшебезне тәкъдим итәбез. Алар инде бездә тектерергәме, әллә инде башка оешмадамы үзләре сайлый. Казанның 146 лицейында инде 2008 елдан бирле мәктәп укучылары бердәм формадан йөри. Директор сүзләренчә, бу тәрбияви яктан мөһим. Быел мәктәпкә 200 бала беренче сыйныфка килә. Бердәм форма хакында ата-аналарга алдан хәбәр итәбез диләр. Мы не говорим, где конкретно отшить. Кайдан сатып алырга яисә тектерергә икәнен әйтмибез, ләкин безгә кирәкле мәктәп формасын тегүче ателье бар. Килешү төзелмәгән, без тәкъдим генә итәбез. Ата-аналар үзе сайлый, кемдер хәтта үзе дә тегә. Әгәр дә бала башка төрле формадан йөри икән, сыйныф җитәкчесе әти-әниләрне сөйләшергә чакырырга мөмкин әлбәттә. Мәктәп формасын бер урында тектерергә мәҗбүр итү законсыз ди хокук белгечләре. Шулай да мәктәп үз кагыйдәләрен үтәлүен таләп итә ала. Әгәр дә инде мәктәпнең локаль актында күрсәтелгән икән, шундый форма булырга тиеш дип мәктәп таләп итәргә мөмкин моны. Ләкин инде ата-аналар үз балаларына киемне үзләре каян тели, кайсы ательеда тели, шундай сатырга тиешләр. Ләкин инде формасы, фасоны, төсе моны инде мәктәп күрсәтә. Шушы локаль актында күрсәтергә тиеш. Халыкның әлеге темага фикер алышуына монополиягә каршы федераль хезмәтнең Татарстандагы идарәсе дә игътибар иткән. Без мәктәп формасын тектертү һәм сатып алу оешмалары турында социаль шелтәләрдә мәктәп сайтларына урнаштырылган мәгълүматны тикшерәбез. Шул исәптән Казан башкарма комитетының мәгариф идарәсенә сорауларыбызны юлладык. Хокук бозу очраклары ачыкланса, тектерү оешмалары кибет һәм мәктәп җитәкчелегенә административ җавап тотарга туры киләчәк. Динә Исамдинова, Алмаз Зыятдинов, Яңа Гасыр каналы.